Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гайтина, алга таба кайбер темалар турында. Зыян күрүчеләргә ярдәм. Рябинушка бистәсендә янгыннан соң нинди эшләр башкарыла? Алданган өлешчеләр кими 65-нче комплекста тагын бер йорт куллануга тапшырылды. Татарстанда яшәүче 28 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалда узган тәүлектә коронавирусның яңа очраклары теркәлмәгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 17 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6103 очрагы теркәлде. Аларның 4929-ы терелгән, 4-се узган тәүлектә. 17 августтан башлап Татарстанда перчаткалар кию мәҗбүри түгел. Шулай ук театрлар, кинотеатрлар, цирклар, концерт заллары һәм аквапарклар эшли башлый. Бу хакта Республика президенты Рөстәм Миңнеханов хәбәр итте. Шулай итеп, Татарстан яңа коронавирус йогышы таралу сәбәпле кертелгән чикләү чараларын бетерүнең 3-нче этабына күчте. Әмма берничә шарт бар. Разрешается проведение различных мероприятий, как на открытой площадке с одновременным присутствием не 50, а уже не более 100 человек, так и в помещениях с одновременным присутствием не более 50 человек. На спортивных мероприятиях могут присутствовать не 10% от количества зрителей, а 25%. Быел Татарстан Республика көне уңайыннан өстәмә ял көне бирелмәячәк. Бу хакта Татарстан Республикасы хезмәт эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. 30 август Татарстан Республикасы көне эшләми торган бәйрәм көн. Тик бәйрәм якшәмбегә туры килү сәбәпле ял көннәренә өстәмә ял көне бирелми дип искәртәләр министрлыкта. Бу көннәрдә 17 катлы 65-06 йортын файдалануга тапшыру турында буйрык имзаланды. Татарстанда бу 2020 елда тапшырылган беренче йорт. Чаллыда алданган өлешчеләр проблемасы ничек хәл ителә? Алдагы сюжетта. 65-06 йорты төзелеше 2014 елда туктатылды. Исегезгә төшерәбез, бу хәл төзүченең белгенлеккә төшүе белән бәйле. 80-ннән артык гаилә акчасыз һәм түбәсез калды. Аларга вакытлыча тору урыны эзләргә туры килде. Часть снимают жилье, часть брали ипотеки, покупали еще квартиры в долевой. Кто-то также в долевой, кто-то готовый покупал. Безмерно благодарны, безмерно рады, потому что определенный этап завершен с 2012 года. Это тянулось 8 лет. Для нас это завершение, и это позитивные эмоции. Хәзер бина техник документация таләпләренә туры килә. Территория төзекләндерелгән, ишек алдында зур парковка, ял итү зонасы һәм балалар майданчыгы бар. Йортны карарга шәһәр мэры Наил Мәгъдиев килде. Шәһәр башлыгы алданган өлешчеләр проблемасы хәл ителә дип билгеләп үтте. По городу Набережные Челны, с учетом вводимого этого дома, остается всего 134 семьи. Значит, мы в сентябре месяце, если все будет складываться как сегодня, эту проблему полностью с повестки дня снимем. Йорт ачкычларын бирдә яшәүчеләр шушы көннәрдә алачак. Калган 109 гаилә 65-10 һәм 25 гаилә 65-03 йорттагы фатирларга күчәчәк. Лилия Гайтина, Валерия Новожилова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Рябинушка бистәсендә янгын очрагы буенча җинаять эше кузгатылды. Исегезгә төшерәбез, фаҗига узган атнада булды. 16 яшьлек шәһәрдәшебез хастаханәгә озатылды. 13 кешенең мөлкәтенә зыян килде. Зыянның гомуми суммасы 12 миллион 655 мең сум тәшкил итә. Тулырак калга таба. Янгын вакытында 6 йорт яны территориясе, шулай ук бер торак йорт зыян күргән. Нәкъ менә әлеге йортта 48 елдан артык Шәриповлар гаиләсе гомер иткән. Фаҗигадан соң аларның өйләре яңадан торгызырлык түгел. Хәзерге вакытта аларга гаражда йокларга туры килә. Күчерергә дә. Значит, бу йортны алып куябыз, чистартабыз, размерларын карыйбыз. Значит, чтобы яңа йорт салырга. Җегетләр белән сөйләшеп. Шул вариант бар. Шәһәр хакимияте Рябинушка халкына ишегалды территорияләрен янган конструкцияләрдән чистартуда ярдәм күрсәтә. Зыян килгән йортларны төзекләндерүдә ярдәм вәгъдә иттеләр.
Рябинушка бистәсендәге янгын факты буенча Чаллы шәһәре буенча күзәтчелек эшчәнлеге бүлеге тарафыннан саксызлык аркасында милекне юк итү яки зыян китерү мәддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булагыз. Центр медицинских справок. Медосмотры без очередей. 205-342. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.